17 iyun günü Müslümimizde milli bayramımız Saban toyu giriladi. Saban toyunu zorlab, respublikamız şehirlerinden hem şehit tübeklerden de qonaqlar qaytgan idi. Halkı selamlayın. Tuğan şiirimizin, şiir kuadımız ne sındırgen, milli rızıkımız çekçeklerine oz iyiliğiniz. Спасибо. Спасибо. Здравствуйте, товарищи! Как вы поживаете? На праздник приглашаем всех желающих! Давай, Родчинады! Чтоб Антонин поздравляю, и привет огромный шлем! Счастья, радости желаю, утром вечером мы днем! Мы желаем всем здоровья! Beyram edebi muzikal kuruluş bilen başlandı. Başka yıllardan ayırmalı bularak, özüşenler bilen birge meydanga rayonumuzun məğarif, selametlik saklav, medeniyet hizmetkarları, Sarman agrar külliyetinde bilim aluşu bulacak kişiler hem ilginçler de çıktı. Bugün bu ulu bayram meydanında rayonumuzun yaşı da, qartı da, ulusu da hem kişisi de hem türlü millet vakilleri bir maydanga jıyıldı. Saban toyu bayramı bizni birleştire, o'tganlarga geri qaytara, boy madaniyatimizni, tuğan tilimizni, ruhiy axloqiy qiymatlarga, tuğan yerga ham oila o'shag'ina, g'urf g'adatlarga hurmatni eskartib turadi. Bu bayramda biz yozg'i qir ishlarida yumg'oq yasaymiz. Rayon iginchilarining fidakor xizmati bizga shuni tegishli yuqorilikda tugalarga bo'lishdi. Biz kuzgi o'ngishqa ham respublikaning oziq-tulik eminligini yaxshi negiz soldik.
Игенчеләребезгә, авыл хезмәтчеләренә, башкаган авыр, әмма игелекле хезмәтләренә ихлас күңелдән рәхмәтне җиткерәм. Бүгенге бәйрәм тантанасында барлык мөслимләр исеменнән тирән рәхмәтемне Татарстан Республика Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановка җиткерәсем килә. Шулай ук Татарстан Республика хөкүмәтенә, Татарстан Республикасы Дәүләт Советына җиткереп, аларга ихлас күңелдән рәхмәтемне җиткерәсем килә. Чөнки һәрбер эшләгән куаныш, һәрбер эшләгән объектлар, һәрбер ремонтланган, төзелгән юлларыбыз, алар әлбәттә хөкүмәтебезнең эшчәнлеге белән, президентыбызның ярдәме белән эшләнә. Ихлас күңелдән рәхмәтләрне җиткерәм аларга. Хөрмәтле мөслимнәр, сезне тагын да бер кат ихлас күңелдән бәйрәм белән котлыйсым килә. Барыгызга саулык, сәламәтлек, иминлек, тынычлык, игелек һәм киләчәк тормышыгызда уңышлар теләп, үзебезнең шушы туган җиребезгә белән горурланып, шушында өлеш кертеп, матур итеп, барыбызга имин итеп яшәргә насыйп булсын. Ихлас күңелдән сезне бәйрәмнәр белән. Белгәнебезчә, быел үзебез өчен сәламәтлек елы дип игълан иттек. Һәм инде булдырылганча аларга ярдәм итеп, матур итеп безгә эшләргә дигән ният кылдык. Һәм менә шушы каршыда торган 2 яңа машина, алар инде шушы медицина хезмәтләренең тагын да халыкка хезмәт итер өчен, безнең үзебезнең табибларга эшләр өчен уңайлы булган безнең районыбыздан бүләк. Шуңа күрә бүген бүләкне алырга Рамил Азгарович сезне чакырасым килә һәм шушы машиналар халкыбызның хезмәтен үстерергә тагын да үзенең өлешен кертеп, җирлегебездә матур итеп хезмәт кылырга насыйп булсын. 2018 ел Мөслимдә сәламәтлек елы. Медицина хезмәткәрләре көне уңаеннан Мөслим район үзәк шифаханәсенә район җитәкчелеге тарафыннан 2 Ларгус маркалы җиңел автомашина тапшырыла. Татарстан Республикасы хөкүмәте һәм президент исеменнән Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры Равил Кузюров тәбрикләде. Сабан туе ул беренче чиратта игенчеләрнең авыл хезмәтчеләренең республикада азык-төлек муллыгын тәэмин итү өчен тырышлык куйган һәркемнең бәйрәме. Кадерле дуслар, туган җиргә мәхәббәт, тугрылык һәм хөрмәт белән башкарган авыр, әмма игелекле хезмәтегез өчен без сезгә ихлас рәхмәт сүзләребезне җиткерәбез. Якты хатирәләр, шатлык, туганлык хисләре аша һәркемнең йөрәгендә урын алган Сабантуй эшен картын, ылысын кичәсен, төрле милләт һәм дин вәкилләрен берләштерә. Башка бик күп халык бәйрәмнәре кебек үк дус һәм тату, үзара аңлашып, мәдәни казанышлар белән уртаклашып яшәү үрнәге булып тора. Сабантуй һәрберебезгә шатлык куанычлар, күтәренке рух, нәтиҗәле иҗат һәм хезмәт өчен көч куеп бирсен. Сезгә тынычлык, бәхет һәм иминлек телим. Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов. Мөслимнең даны шын мәгънәсендә ерак таралды. Менә бу соңгы гүзәллекләре мин форсаттан файдаланып Рамил Хәмзә улына шушы мөслим туфрагында озак еллар эшләвен телим. Күп сөйләргә яратабыз милләт турында, киләчәге турында милләтнең, ләкин мөслимдә милләтебезнең киләчәге һич шиксез булачак. Чөнки сүз белән сөйләүгә караганда эш белән күрсәтү миңа калса бик зур нәрсә. Значит, впечатления самые положительные, я бы сказал, неожиданные просто. Вот, действительно, то, что мы здесь видим, производит впечатление вообще очень умного города. Умного потому, как организовано образование, как организовано детское дополнительное образование, как организована комфортная городская среда, потому что мы видим самые современные архитектурные, ландшафтные и урбанистические решения, вот, что, в общем, достаточно нетипично для нашей страны, вот, особенно в удаленности от столиц. Вот, здесь мы видим действительно самые современные решения, это здорово. Сабантуйда элек-электән хезмәт кешесе хөрмәтләнгән. Быел да бер төркем хезмәт алдыңлары, хуҗалыкларның кыр батырлары бәйрәм сәхнәсенә чакырылды. Елдагыча Сабантуй алдыннан махсус комиссия авыл хуҗалыгы формированиеларының иген басуларын карап урыннар билгеләде. Агрофирмалар арасында беренче урынга Туган-Як агрофирмасы, Крестьян фермер хуҗалыклары арасында Исламов хуҗалыгы, Вак фермерлар арасында Рафис Шәмсиев фермер хуҗалыгы лайык булды. Авыл хуҗалыгы формированиеларының язгы чәчү буенча хезмәт нәтиҗәләрен барлаганнан соң, үз хуҗалыкларында җиңү яулаган, яхшы күрсәткечләргә ирешкән, урыннарда кыр батыры булган механизаторлар мәйдан түренә чакырылды. Җаваплыгы шикләнгән агрофирма Ратный края Туган-Як җәмгыятеннән Сөләйманов Илнар Бәшир улы
шикленген агрофирма родные края туган як җәмгыятеннән Хузин Сирин Фиргат улы. Жауаплылыгы шекленген агрофирма «Родные края» туган як җәмгыятеннән Утиганов Евгений Кузьмич. Жауаплылыгы шикленген Намуз җәмгыятеннән Каримов Мөнәвир Сәгадәт улы. Жауаплылыгы шекленген Намуз җәмгыятеннән Солтанов Илсур Мөхәммәд Камил улы. Жауаплылыгы шикленген Намуз җәмгыятеннән Сайфуллин Илсур Госман улы. Жауаплылыгы шекленген Август Муслим җәмгыятеннән Муллин Динар Муллаян улы. Жауаплылыгы шикленген Август Муслим җәмгыятеннән Мулла Шофлинар Фәнгил улы. Жауаплылыгы шекленген Август Муслим җәмгыятеннән Гайнанов Линар Марат улы. Алкышларыбыз. Жауаплылыгы шикленген Август Муслим җәмгыятеннән Садыйков Инзил Хәзрәт Гали улы. Жауаплылыгы шекленген Август Муслим җәмгыятеннән Самигуллин Рафаэль Нәҗип улы. Шәхси эшмәкәр Исламов крестьян фермер хуҗалыгыннан Хайруллин Фәнүз Зөфәр улы. Шәхси эшмәкәр Исламов крестьян фермер хуҗалыгыннан Гездинов Фидаил Фәрит улы. Шәхси эшмәкәр Исламов крестьян фермер хуҗалыгыннан Гизетдинов Фаил Фәрит улы. Шәхси эшмәкәр Авзалов крестьян фермер хуҗалыгыннан Сиваков Виталий Юрьевич. Шәхси эшмәкәр Нуретдинов крестьян фермер хуҗалыгыннан Петров Александр Маркелович. Шәхси эшмәкәр Әйюпов крестьян фермер хуҗалыгыннан Гилязов Резид Занор улы. Сарман аграр күлияте беренче санлы филиалыннан Мир Касимов Вәкил Мир Гарифхан улы. Районның Кыр батыры исеменә Август Муслим агрофирмасы механизаторы Динар Муллин лайык булды. Ул 2164 гектарда сыйфатлы шәшү үткәреп, 4678 эталон гектар, барлыгы 65 смена норма эш башкарган. Кыр батырына район башлыгының рәхмәт хаты, акчалата премия һәм тәкә тапшырылды. Bir intervjuda aytgan edim, kelajakda bu hechsiz shahar bo'lar, bu Muslim degan edim. Bu fikrimdan men har kiri qaytaman. Ol shahar bo'lmasin. Ol rayon bo'lib qolsin. Chunki Tatarning o'zagi, Tatarning kulturasi, Tatarning dini, bütün sifatlari qo'ynab turgan yer bu. Ham shu sifatini bundan so'ng da saqlasin. Qisqasi Muslim talantlar yerine tugul, mucizalar yerida. Qaytqan sayin bizni alar şuşunda yangi mucizalar bilan suhbatlandırırlar deb o'ylayman men. Sabantoy bilan bütün rayondaşlarımla, bütün dostlarımla, tuğanlarımla her barchağızını qutlayman. Isen bo'ling'iz, raybat ishlagiz, salomat bo'ling. Men Sabantoyga Şallıdan keldim, Qudalarga qo'ydim qo'noqqa. Buna degan bizim musulmon dinining eng yoqti, eng ko'ngilli bayrami bu. Yıl bo'yi kutib olamiz biz uni. Şuşunda qo'ytqachda tuğanlar, dostlar, yaqtaşlar bilan, klassdaşlar bilan ko'rishamiz. 500 га якын үзешчәнне берләштергән музыкаль хореографик композицияда туган җиребезнең моторлыгына, хезмәт сөючән халкына дан җырланды. Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистларының дәртле биюләре һәм җырлары, районыбыз үзешчәннәре чыгышы Сабантуйны тагын да бизәде, милли төсмерләр белән баетты.
Сабантуйга бик тиләп килдек. Ул безгә бик зур бәйрәм. Башка бәйрәмнәргә караганда да. Мөслим Сабантуй бигрәк тә үзем югары тавыннан булсам да Шүпрәле районында торам. Аннан килдем именно Сабантуйга дип. Мен Сабантуй бәйрәме бик тә ошый, чөнки ул милли традицияләрдән килгәнлектән үк һәм мен ел сайын шу Сабантуйга чыгам, уеннарда катнашам. Барлык райондашларыбызны бәйрәм белән котлыйбыз. Бәйрәмнәр мүбәрәк булсын. Сабантуйда үткәрелүче уен бәйгеләр бик күпләрне үзенә җәлеп итә. Уеннарда катнашу өчен күрше-тирә районнардан килүчеләр дә бар иде. Җитезлек таләп иткән уеннарда катнашучылар мәйдан уртасыннан чыгып та тормады диярлек. Һәр кемнең бер-бер артлы үткәрелгән уеннарда катнашасы, бүләк аласы, үзен күрсәтәсе килде. Ныклы ихтияр кеше, тырышлык һәм физик әзерлек таләп итүче спорт уеннарының да үз катнашучылары табылды. Халкымның күркәм бәйрәме, гасырлар кайта авазы. Һәр ел сайын сабан туен бәйрәм итәбез язын. Сабан туе, хезмәт туе, бәйрәмебез мүбәрәк. Елларыбыз имин булсын, өстәлебез түгәрәк. Сабан туе, хезмәт туе, бәйрәмебез мүбәрәк. Елларыбыз имин булсын, өстәлебез түгәрәк. Сабан туе, мәшәкатең читкә куй. Күмәк бәйрәм, нурлы бәйрәм, бүген бездә сабан туй. Сабан туе, хезмәт туе, бәйрәмебез мүбәрәк. Елларыбыз имин булсын, өстәлебез түгәрәк. Сабан туе, хезмәт туе, бәйрәмебез мүбәрәк. Елларыбыз имин булсын, өстәлебез түгәрәк. Сабан туе, хезмәт туе, бәйрәмебез мүбәрәк. Безнекеләр били бирешмей, һәр яклап булган халык. Үткәннәрдән калган мирас, сабан туе зур байлык. Сабан туе, хезмәт туе, бәйрәмебез мүбәрәк. Елларыбыз имин булсын, өстәлебез түгәрәк. Сабан туе, хезмәт туе, бәйрәмебез мүбәрәк. Елларыбыз имин булсын, өстәлебез түгәрәк. Сабан туе, хезмәт туе, бәйрәмебез мүбәрәк. Елларыбыз имин булсын, өстәлебез түгәрәк. Сабан туе, хезмәт туе, бәйрәмебез мүбәрәк. Елларыбыз имин булсын, өстәлебез түгәрәк. Елларыбыз имин булсын, өстәлебез түгәрәк. Сабантуй уңайынан барлык райондашларыбызга саулык, сәламәтлек, менә шундый бәйрәмнәргә килеп торсыннар, күзәтеп торсыннар. Без инде катнашканнар алар өчен тырышабыз. Беренче чиратта Сабантуй бәйрәмнәре бик ошый, бик күңелле бара. Районыбыз җитәкчелегенә бик зур рәхмәт. Шундый матур бәйрәм ясаган өчен бик күңелле. Киләсе елда да шулай күрергә язсын. Күзенә катнашып, Аллаһка шөкер, сәламәт икәнмен. Авылдашларга, бөтен кызларына, җегетләргә күп сәлам. Әле бер-ике уенда уйныйсы бар. Безнең татар бәйрәме инде. Бик матур Сабантуйлары. Һәр ат чабышына барам да, көрәшәр карыйм да. Мөслим кешеләрен шушы Сабантуй белән котлыйм. Бик күңелле, бик рәхәт. Туганнар белән, дуслар белән күреш.
Күпләр милли бәйрәмне ат чабышын карар өчен көтеп ала. Быел башка елларга караганда шактый күп, 40-ка якын ат узышты. Сарман, Азнакай, Минзәлә районнарыннан, Башкортстан Республикасыннан да чабышкылар һәм юртаклар килгән иде. Айдар Зиннуровның Викинга финишка беренче килеп, Сабантуев чемпионы исемен алды һәм суыткычка лаек булды. Финалда икенче урында Сарманнан Әлфия Юнусованың Кронс чипы, өченчедә Мөслимнән Фазаил Валиевның Гамлеты калды. Сабантуйлармен һәр ел сайын кайтам. Быелгы Сабантуй бигрәк тә күңелле, особенно Мөслимнең ак куйлары матур, урамнары шуны җәмле. Монда кайтасак гына килеп тора, хәтта мин Мөслимдә туып үссәм дә, һаман Мөслимнән китәрмим, Мөслимдә яшим. Мондагы рукайтларга шулай зур кешеләрен куйган өчен аларга бик зур рәхмәт. Исән-сау бергә ясын, җыллар тыныч булсын, сугышлар булмасын, игеннәр уңсын. Рәхмәт Мөслимнәргә. Бүтән райондашларны Татар халкының бик бәйрәме Сабантуй белән котлый барысында кайткан кунакларны басына семьяларында, эшләрендә зур уңышлар, бәхет, шатлык телим. Милли көрәштә кечкенә балалардан алып, ветераннарга кадәр бил алышты. Мәктәпкә яшьтәгеләр арасында беренче урынга Шамил Салямов лаек булды. Аннан соң бәйге үсмерләр, урта яшьтәгеләр һәм өлкәннәр арасында дәвам итте. 100 килограммнан югары авырлыктагы көрәшчеләр арасында Илнар Саидгалиевка тиң булмады. Ветераннар арасында Рифат Нәҗипов җиңүгә иреште. Абсолют батыр өчен көрәштә бер туган Илнар һәм Илдар Саидгалиевлар бил алышты. Ике бер туган көрәше. Bir bal berle Saiidgaliyev Ilnarga. Ondan malay kurash var. Ilnarda qo'shqo'shni kurashi Pekinde Saiidgaliyev. İkinci şeyde turabız, iyi salop yaptı. Uyga qo'shqas qo'lasha olmaylar. Uyga tengdimayın deb. Давайте, ребята, боремся. Пока счет 1-0. 1-0 в пользу Илнара Саидгалиева. Ең үлкен мұратлары. Алина шешен ора башлаған счетты. Не орайды мекен? Қотыны салым мекен? Исаланға шой болды мекен? Әдегінде күрешеміз. Beyleyimiz. İlдар Саидгалиевтің ауырлығы 85 килограмм. Ана Обесенің ауырлығы 110. Таза егіттер, салы егіттер міне. Мұнда егіттер қыздар көсе ұғырап құналар тұрады. Илдар енді бір қыз білен ұзақ елар үйрей. Мына бұл Алла берсе қызы институттан міне қазанды. Мектепке қайтарсақ. Үйлендіреміз Алла берсе. Стойка. İki bal verirler. Saiidgaliyev Ilnarga. Сәті берілі Илдарға. Күрешілердің бейіндері қызды бұшында, нендер түтейсі жағамында. Сіргі қызды маңда. Мұн қойтқа сәті әтегіз ашалар енді. Ой. Bunlar еді біздің кеше елға башта озған Сабантуйда абсолют батыр қалды. Илдар енді сол yorukta екінші орында қалды. Енді бүгін матч реванш. Отыз секунд уақыт қалды егіттер едегі.
Oğlum beğenme. Gerilep karışıyorlar bana, gerilep. Vakit yigitler. Ezgine üstünlük bilen Jinge oğlu Yılmaz Sayit Galiyev, Kamul Kula, Müslim rayonunun Kapsalet Batıra bulan tebrikliyimiz. Anne apaylarım bilen kırışmışı kıyın tügün mesut kırgan. Kıyın arayın. Kıyın. Kırışı. Tuğan bidin. Korkasın, yengemezsin etmesin. Bire. Bunda kırışkende de birem daha. Saban туйлар tamam. Бәйрәмдә алган яхшы кәеф, истәлекле мизгелләр безне ел буе озата барыр. Фәридә Ганькинова, Айгөл Шигаипова, Мөслим телевидениесе. Сабантуй журналы килде. Бик кызыклы һәм матур журналны зарыгып көтәбез. Ул баш ваткычларга, рәсемнәргә, уеннарга бик бай. Кайбер язмаларның видеосын да карап була. Сабантуйга без язылдык. Сез дә язылыгыз. Код безлимитного интернета на тарифном плане Айда. Зайди на сайт start.letai.ru, узнай подробности и забери свой код. Мобильная связь Летай. Приобретая значок «Красная гвоздика» в магазинах города, вы помогаете ветеранам, пострадавшим в результате боевых действий.